Жумга кеше хәерле булсын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесының атна информацион тапшыруын карарга чакырабыз. Бүгенге чыгарылышта да узып баручы көннәрнең кайбер яңалыклары белән таныштырырбыз. Дөнья күләмендә татарча диктант акциясе үтте. Безнең райондашларыбыз да акцияга актив кушылды. Теләче районы хакимияте Татарстан Республикасы министрлыгында студентлар белән очрашты. Райондашыбыз Кояш кызы Ләйсән Зарипова дөнья чемпионаты җиңүчесе. 14-16 ноябрь көннәрендә дөнья күләмендә татарча диктант акциясе узды. Быел ул 10-нчы тапкыр уздырылды һәм күренекле галим, мәгърифәтче Каюм Насырының 200 еллыгына багышланды. Райондагы диктант язу мәйданчыкларының берсе булган Әбрәр Кәримуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсеннән әзерләнгән репортажга күз салырга чакырабыз. 2016 елда башланган татарча диктант акциясыннан райондашларыбыз bir елны да читтә калмыйлар. 14 ноябрь көнне Саба үзәк китапханәсенә лаеклы ялдагы өлкәннәр, китапханәчеләр, мәдәният хезмәткәрләре диктант язарга бердәм рәвештә килделәр. Акциядә катнашучыларны ачык йөз белән каршылап, диктант язу өчен бланклар тараттылар, аны тутыру тәртибе белән таныштырдылар. Быел диктант язу өчен Каюм Насыриның Кабуснәмә хикәясеннән үзек сайлап алынган. Диктантны акциядә катнашучыларга Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билалова яздырды. Татарча диктант язу bir milli бәйрәмебез кебек, хәзер ничә еллар без аны алып барабыз. Һәм ел саен бик кызыклы матур текстлар килә безгә. Без инде регистрацияны күптән үттек, һәм татарча диктант яздыруның bir төбәге булып торабыз, bir ноктасы булып. Быел инде ул Каюм Насыри тексты килгән. Ул Каюм Насыри кебек танылган, данлыклы шәхеснең юбилее уңаеннандыр дип аңлыйбыз инде. Бик матур сүз турында, сүзнең мәгънәсе турында язылган текст. Менә язган кешегә дә, тыңлаган кешегә дә ул бик кызыклы булыр, мәгънәле булыр дип уйлыйбыз инде. Ул bir бик күп нокталарда үткәрелә, барлык мәктәпләрдә, китапханәләрдә уздырыла. Һәм бик безнең районыбыз халкы бу акциядә безнең бик актив катнаша. Бу инде туган телебезгә мәхәббәтне күрсәтә, туган телебезне яратуны белдерүнең bir чарасы дип уйлыйм инде мин. Диктант язарга килүче райондашларыбызны туган тел сагында торучылар дип әйтергә була. Иң мөһиме татар теленә игътибар җәлеп итү, кызыксыну уяту диялар. Бойлар сабасында яшәүче лаеклы ялдагы Фәния Пашамсетдинова татарча диктант акциясында үткәрелә башлаганнан бирле 1 елда калмыйча катнаша. Элек мәчеткә йөргәндә дә язык без бу татарча диктантны. Монда да һәр вакытта да киләм, язам инде. Татарча минем өчен җиңел ул. Мин чөнки татар классында укыдым. Шуңа күрә монда гел татар мөхите иде Сабада. Сабада русча сөйләшкән кеше дә юк. Монда руска килгән Надежда Михайловна белән Матвеевна да укытучылар русчалардан татарчага күчеп гел татарча сөйләштеләр. Монда татарча гына сөйләшәләр, русча. Менә хәзер генә башланды ул русча сөйләшү балаларда. Акциядә катнашучылар арасында Саба туган якны өйрәнү музее коллективын, мәдәният хезмәткәрләрен күрүдә сөенечле. Алар иң беренче чиратта туган телебез сагында торучылар, балаларга, оныкларга үрнәк күрсәтүчеләр. Татар телен мин чыннан да бик яратам. Инде үзебез белән мәдәниятта озак еллар эшләү дәверендә без инде һәр вакытта менә театр спектакльләр бит инде һәр вакытта татарча куябыз шуларны. Аннар инде татар телен пропагандалау безнең бит инде күптәннән бара, аны югалтмаска, без инде балаларыбызны да шул татар телен онытмасын дип, хәзер бит инде күп балалар русча сөйләшә. Инде шәһәр җирендә аңлыйбыз, инде авыл җирендә инде хәзер оныклардан да әйтәм, монда кайтсалар да, безгә Сабага кайтсалар да, татарчаны бөтенләй сөйләшмиләр, яшәү кирәк инде. Менә шуңа күрә бу татарчаны онытмасыннар. Менә бу диктантны яздыру бик дөрес дип уйлыйм мин. Чөнки үзенең татар телен белә микән, татар телен пропагандалау инде шуларны сынап карау инде минем менә шул татар телен мин яза беләм микән, юк микән дигән шикелле, но без язарга тиеш аны. Акциядә катнашучылар диктантны 45 минут яздылар. Эшләрен тагын бер кат тикшереп чыккач, текстларын тикшерү өчен оештыручыларга тапшырдылар. Татарча диктант түләүсез һәм ирекле. Ул үзеңне сынап карау, киләчәк буынга, балаларыңа үрнәк күрсәтү, туган телендә аралашкан кеше генә бәхетле була. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгында Теләче районы студентлары белән очрашу узды. Әлеге чара Теләче районы хакимияте һәм якташлар җәмгыяте белән берлектә үткәрелде.
Студентлар белән очрашуда Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Озат Рифкат улы Кадыров, Теләче муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хаҗинур улы Хәмидуллин, Теләче муниципаль районы якташлар җәмгыяте җитәкчесе Ирек Фәрит улы Даутов һәм башка кунаклар катнашты. Очрашуның төп максаты укып бетергән район студентларын Теләче районына эшкә чакыру, алар белән хезмәттәшлек итү. Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин районда яшьләр өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылуын ассызыклады. Biz бәхетле матур үзебезнең республикабызда яшибез, матур районнарыбызда яшибез. Беренче чиратта инде үзебезнең республика җитәкчелегенә, шәхсән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургаевич Миңнехановка, хөкүмәт җитәкчелегенә, министрлыкларыбызга, депутатларга бүген инде рәхмәтебезне җиткерәс килә. Менә башка регионнардан аермалы буларак шулай бит безнең районнарыбызда инде бик күп төрле төзелешләр, программалар, яңа эш алымнары алып барыла. Әлбәттә, Теләче районы чиратында инде барлык федераль, националь проектларда, республика программаларында без әлбәттә катнашабыз. Бүген һәрбер өлкәне алсак тагын ремонт эшләре, яңа төзелеш объектлары эшләнә. Бүген мөмкинлекләр зур. Студентлар кыска гына видеороликта район тормышы белән таныштылар. Теләче районы экология яктан иң чиста районнарның берсе булып санала. Башкалабыз Казанга да якын урнашкан. Биредә яшәү һәм эшләү өчен бар шартлар тудырылган. Заманча киләчәк яшьләр үзәге, бар таләпләргә туры килгән Батыр спорт комплексы, Дулкын йөзү бассейны, Теләче арена боз сарае һәм башка объектлар, ял итү урыннары шуның ачык мисалы. Эшкә кайткан яшьләргә төрле программалар эшләп килә. 12 ноябрь көнне районыбызда конструктив диалог дип аталган проект кысаларында төрле чаралар үткәрелде. Проект республика мәктәпләре укучылары арасында экстремизм һәм террорчылык идеологиясын булдырмауга һәм аны кисәтүгә юнәлтелгән. Әлеге проект кысаларында чаралар районда 2 мәйданчыкта, аграр көллияттә һәм Саба урта мәктәбендә узды. Конструктив диалог проектын Татарстанда террорчылыкка каршы комиссия аппараты белән берлектә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, республиканың яшьләр эшләре министрлыгы оештыра. Районда әлеге чара яшьлек яшьләр үзәге һәм Мәгариф бүлеге ярдәмендә үткәрелде. Саба аграр көллияте студентлары өчен кейс чемпионат барышында ситуациялар тәкъдим ителде. Аның асылы нәтиҗәләре аңлатылып, әлеге вазгыятькә туры килә торган фактлар бирелде. Укучылар оештыручылар тарафыннан куелган сорауларга җаваплар әзерләп, аларны якладылар. Әлеге формат студентларга теманы яхшырак аңларга, шын барлыктагы реаль хәлләрне анализлау исә куелган сорауларга төгәл җавап табарга да ярдәм итә. Ну, вообще, если говорить в целом, у нас целая экосистема мероприятий «Конструктивный диалог». Мы ездим по всем районам Республики Татарстан ежегодно, проводим во всех школах, вузах, СУЗах, не только районов, но и города Казани, конечно. И мероприятия проводим для школьников, для студентов СУЗов, для студентов высших учебных учреждений и для родителей, педагогов. Кстати, это новый формат, только в этом году мы начали работать со взрослыми людьми, с преподавателями, потому что поняли, что действительно профилактика должна быть направлена не только на детей, но и на их родителей и педагогов, ведь ребенок в первую очередь воспитывается в школе и в семье. Мероприятия проводят молодежные и общественные помощники, как раз руководители аппарата антитеррористической комиссии в Республике Татарстан. Это, получается, очень активные ребята, имеющие высшее образование, которые проходят конкурс. Почти на протяжении целого года они проходят обучающую, развивающую программу, сдают различные аттестации, выполняют задания. И по итогу вот этого почти годового обучения отбираются самые лучшие, которые как раз будут заниматься уже вот такой профилактикой, проводить мероприятия. Мы проводим во всех районах Республики Татарстан. Весной, получается, объездили все 45 районов. Сейчас в осеннем цикле у нас 12 районов. Но и формат новый. Мы работаем сразу на нескольких площадках параллельно, то есть охватываем больше участников и уходим в более глубокую детальную проработку темы. Конструктив диалог программасына лекциялар, дискуссиялар һәм хәзерге җәмгыять өчен куркыныч юнәлешләрне ачыклау һәм тәнкыйди фикерләү сәләтен үстерүгә юнәлдерелгән интерактив шөгыльләр кергән иде. Аграр көллият студентлары, мәктәп укучылары, укытучылар, тренерлар үзара фикер алыштылар, яңа мәгълүматлар белән таныштылар. Программага лекциялар, дискуссиялар һәм хәзерге җәмгыятьтәге терроризм, экстремизм юнәлешле куркынычларны ачыклау һәм тәнкыйди фикерләү сәләтен үстерүгә юнәлдерелгән интерактив шөгыльләр кергән иде.
internet şilterindagi ma'lumotli qo'rqinchsizlik masalasini uyushtiruvchilar ayrushada jintikli to'xtaldi. Chunki naq mana shunday yoshlar yoshgina radikal ideyalarni verbovkalav ham propagandalav umtilishlarini ishri, o'quvchilar o'z-o'zlarini saqlav usullari ham vaqtida yordam so'rovning muhimligi turida bildilar. Bugungi leksiya bek o'xshadi, materiallar bek aktual edi. Menimcha bu butun bugungi kunda aktualni. Har bir bugun qiziq bo'ldi endi вообще. Butun bir aktualni biz maktabdan deyberamiz. O'qituvchilar, psixologlar, sport trenerlari, umuman bolalar, yoshlar bilan ishlovchi har kim ishida uyushtiruvchilar ko'targan masalalar bek aktual. Internetda moshenniklardan tish yoshlarni o'zini yertuni maqsad etib qo'ygan destruktiv og'imlarda aktiv ishonlik olib boralar. Ongli, o'zining ham tira-yundagilarning iminligin, qo'rqinchsizligini qayg'irtirlik, ana ta'min etarlik yoshlar buning so'ngga qolmishi tarbiyalarga kerakligi kun tartibida turadi. Har maktabda barliq fan o'qituvchilari tomonidan ham shu vaqtda direksiya tomonidan bu problemaga biz aniq e'tibor etamiz. Shundan da so'nggi vaqtlarda yoshlar orasida tugul, ulkanlar orasida da bu problemani yaxshi anglagan kishilar orasida da yog'ishuv momentlari kuzatildi. Birakda mana internet shilterinde yolg'ishlik jiberuvchilar bizning indi ko'payib bora. Bu anglatılan әлі bizning yoshlarning shoy ulkanlarning mana bu ülkede әлі o'z-o'zlarini nishik tutuv qoidalarini bilib bitirmaudan turadi deb men aytasim kela. Shunga ko'ra mana bugungi мероприятиеда bek bu kerakli мероприятие ko'pmada darajada bizning o'quvchilarimiz ham endi ulkanlarimiz da shu shunday problema tug'anda nishik o'zini tutarga telefondan сөйләшкәндә, internetda turli kerakli materialni borlaganda, шул вакытта интернет аша инде turli сообщенияларга javoblar yozganda o'zini dürüst tutuv momentlарын biz endi bugungi мероприятиеда аңларбыз һәм аңлашылмаган очракта инде моны буенча сорауларны бирибез һәм bugungi мероприятие кызыклы һәм нәтиҗәле булыр дип ышанып калабыз. Монда үзем шушы гимназиядә төп инде безнең фәнебез тормыш иминлеге нигезләре фәнен укытучы буларак biz bu сораулар буенча көн сайын диярлек очрашабыз, укучыларга бу турда аңлатабыз. Шуңа күрә әле минем практикада мондый әйтик сорауларга һәм проблемаларга әле юлыккан юк. Әмма менә бу телефонда шалтыратканда мин инде банклардан шалтыратканда башка менә җирләрдән шалтыратканда үзем белмәгән номерларга мин инде җавап бирергә ашыкмыйм, башта үзем тыңлап торам һәм үземә кирәкле түгел икән, чыннан да мин телефонымны сүндереп куям. Мин башка кешеләргә дә шулай аңлатыр идем. Белмәгән кешеләр белән, белмәгән номерлар белән сөйләшү кирәкмәс. Чыннан да кайбер очракта бу телефон аша сөйләшүләр һәм инде мошенниклар дип әйтәбез. Алар психология яктан әзерләнгән кешенең психологиясына керә беләләр. Үзебезне саклау, яклау һәр кешенең үзеннән тора. Мин инде бик игътибарлы булуларын сорар идем һәрбер кешенең ялгышмасыннар һәм һәрвакыт үзләрен инде сакласыннар дип әйтәсе килә. Konstruktiv dialog yoshlar bilan ishlowning o'zinchalikli formasi g'ana tugul, keng ko'lamli ham boy ishtalikli bo'luvi bilan da qatnashuvchilarni o'zini jalb etdi. Ekstremizm, terrorizmga qarshi turuv, internetdagi qo'rqinchsizlik bugungi kunda jamiyatni boshqagan masalalarning birisi bo'lib qoladi. Ham ul o'rtaq tirishlikni talab etadi. Районыбызның бер төркем биология укытучылары, мәктәп яны урманчылыклары җитәкчеләре Казан Аграр университетында тәҗрибә уртаклашты. Әлеге чараны Казан Аграр университеты профессоры, урман хуҗалыгы һәм экология кафедрасы җитәкчесе Харис Мусин оештырды. Мәктәп директорлары, биология укытучылары, мәктәп яны урманчылыклары җитәкчеләре белән Казанга Аграр университетка махсус курсларга тәҗрибә уртаклашырга бару. Бу әле беренчесе. Буларның барысында Казан Аграр университеты профессоры, урман хуҗалыгы һәм экология кафедрасы җитәкчесе Харис Мусин оештыра. Урманнар кешелек дөньясында иң мөһим урыннарны алып тора. Урманнарны үстерергә, утыртырга, аларны тәрбияли белергә кирәк. Нәкъ менә шушы максатны алга куеп, саба укытучылары махсус
курсларда катнашалар. Безнекеләрне ишек алдында ук Харис Мусин үзе каршы алды. Төп бинаның ишек алдында үсеп утыручы агач куаклар белән таныштырды. Агач орлыкларының теплицада тишелешен аңлатты. Харис абый чыгышыннан урманчыларның эш хезмәтен аңларга була иде. Чөнки һәр сүз урман, агачлар, куаклар турында барды. Аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология кафедрасы эшчәнлеге Соба урман хуҗалыгы белән нык бәйле. Буларның башында атаклы урманчы Нургали Миннаханов тора. Премии в области лесного хозяйства и науки Республики Татарстан. Вот он нас встречает. Любого студента Нургали Миннаханов встречает. Я только что говорил, у любого учебного заведения богатство учителя, гордость его – это выпускники. Харис Мусин биредә укып белем алган, үзенең хезмәт юлын урман эше белән бәйләгән якташларыбыз хакында да горурланып сөйләде. Аннары мөгаллимнәр университетның төп корпусына юл тотты. Ректор вазифаларын башкаручы Илшат Нуриев белән очрашуда күп мәгълүматлар алдылар. Бүгенге көндә университетта 8000 студент белем ала. Башыбызга куелды, шундый шулай зур бурычлар кампус төзергә дигән. Бу әле Россия Федерациясендә моңарчы монокампустар югы, бер генә вузга дигән кампуслар юк, аграр университетка дигән, шулай ферма территориясендә, анда безнең 20,000 квадрат метрдан артык яңадан төзүчәкбез. Менә уку зданиялар, биналар дип әйтәбез татарча әйткәндәме, безнең лесной факультет ташында күчәчәк, Алла бирсә. Соңыннан Сабалылар Нармынкы бистәсендәге агробиотехника паркында булып, урман хуҗалыгы һәм экология факультеты студентларының агач һәм куак үсентеләрен үрчетүдәге хезмәтләре белән таныштылар. Саба районында мәктәп урманчылыклары булдыргалдыр, һәр бер мәктәптә менә барып теория гына түгел, менә кулга тотып нәрсәдә эшләргә кирәк бу урман мәктәпләрендә. Шуңа күрә безнең менә бу урман мәктәпләрендә питомник булырга тиеш. Моның образы безнең аграрный университетның факультетында һәм тәҗрибә участогы Нармынкада барысы да оештырылган. Менә сез бүген бу очрашу дуслык тагын бер-беребезнең хәлне дә белү булды. Шул ук вакытта мин сезгә бүген дәрес тә бирдем. Мин карыйм бүген менә мәктәп директорларындагы һәм шулай ук биология укытучыларына интереслары, кызыксынучылары бик зур. Без бүген орлыктан башлап, ничек шушы орлыктан кәлшә үстерелә, һәм шул кәлшәне ничек иттереп питомникка утыртыла, һәм ул ничек иттереп кәлшәдән сатырлык, зәвыклы агач булып, үзләренең урыннарын безнең шәһәрләребездә, авылларыбызда, төрле учрежденияларында лаеклы урыннарын яратып без тәрбияләргә тиеш. Әйе, алга таба мондый дуслык тагын да ныгысын. Урман хуҗалыгында шөгыльләнүче укучыларыбыз һөнәр сайлаганда урман белгечлеген читләтеп үтмәсеннәр иде. Якташыбыз рәссам Мәдәрис Минхаҗев исеме республикада гына түгел, татарлар яши торган төбәкләрдә дә билгеле. Менә 50 ел инде ул рәсем сәнгате белән шөгыльләнә, картиналар ясый. Аларның төрлелеге һәркемне сокландыра. Шәмәрдән мәдәният йортында аның картиналар күргәзмәсе булып үтте. Якташыбыз рәссам Мәдәрис Минхаҗев исеме республикада гына түгел, татарлар яши торган төбәкләрдә дә яхшы билгеле. Менә 50 ел инде ул рәсем сәнгате белән шөгыльләнә. Картиналар ясый. Аларның төрлелеге һәркемне сокландыра. Иҗатына 50 ел тулган көннәрдә Мәдәрис Мөхәддин улы туган җире Шәмәрдән авыл мәдәният йортында картиналарыннан күргәзмә оештырылды. Аның иҗаты белән танышырга олысы кешесе, яше карты килгән иде. Стенага эленгән картиналар сине сихри болыннарга, куе урманнарга, чәчәкле язларга алып кайта. Төрле хезмәт кешеләрен ясаган портретлар янында туктап торырга мәҗбүр итә. Рәхмәт, әйшеннән да мин үземне татарның яраткан улы итеп тоям. Һәм шуннан да шушы минем белән кайткан бер автобус тулы сәнгать әһелләре белән җырлашып кайттык бүген, гармоннарда уйнап. Горурланам, алар мине күтәреп алдылар. Мин бит инде Лениногорскида яшәдем. 20 ел Түбән Камада, Казан мине күтәреп алды. Әлбәттә, әйтүчеләр булды мине чакырганда Казанга. Әйдә, анда сине көтәләр инде, анда син бик кирәк инде дишеләр. Әмма ләкин көткәннәр, чөнки мин инде Лениногорскида яшәгәндә монда идарә әгъзасы идем, рәссамнар берлегендә күргәзмәләрдә катнаша идем. Мин кирәк булганмын. Без монда рәсем сәнгатен ныклап җәелдереп җибәрдек. Авылларда, районнарда, шәһәрләрдә пленерлар оештырып,
Аны халкым күрә икән, менә кеше күрә икән шуны. Һәм менә бүген әйтәм бит, мин сокланам, минем артта менә шулай дәррәү команда булып, зур танылган җырчылар, шагыйрьләр, фән эшлеклеләре, тарихчылар кайттылар. Мин чыннан да хәзер аңлыйм, мин Татарстанга кирәк, мин татарлар арасында горурланып яшим. Мөдәррис абый үзенең иҗат гомерендә бик күпләрне шак каттырып яши. Яңалыкка омтыла, яшьләрне рәсем сәнгатенә тарта. Әнә шуңа күрә дә аның дуслары да күп, иҗады да яңа биеклекләргә күтәрелә. Мин элек уйлыйдырым, җитәр инде күп ясарга була рәсемне минем, алар меңнән арткан. Әмма ләкин Ходай Тәгалә миңа истән индидер җибәрде энергетика, мин таптым тамгалар сериясын. Мин тагын да тирәнрәк киреп киттем, татарның сәнгать кодын таптым. Мин һәр канатланып бөтенләй яңа шишелештә, яңа әсәрләр тудырам. Ул борынгылыкка кайтуым минем, тамырларга кайтуым. Бөтен әсәрләр мөдәррис менә бу безнең милли бизәкләребезгә кирип чумдым. Аларның игешиге, аларның матурлыклары үземә таптым бөтенләй яңа дөнья, әле рәссамнар кагылмаган. Мөдәррис Минхәҗев бик ихлас кеше. Аның картиналарында да ихласлык ярылып ята. Күргәзмәне карарга килгән кешеләр арасында тумышы белән районыбызның Крәнә авылыннан булган Татарстан Республикасының халык рәссаме Мадияр Хаҗиев та бар иде. Чынлап та менә ул гел шатлана шулай мактанып та әйтә. Менә без бер мәктәптән ике халык рәссаме чыктык мәктәбендә. Икебез дә халык рәссаме бит инде. Шуңа күрә гел мине шундый күргәзмәләр ясаганда гел үзе чакыра, минекенә гел килә. Менә мин Чаллыда торам бит. Ул чакырса мөдәррис минем күргәзмә киләсең. Как дип йөгереп килә менә шуңа күрә. Шуңа күрә менә бу безнең ничек дип әйтәм, татарның йөзек каршы. Шундый рәссам, йөзек каршы. Һәр мондый рәссамнар бигәс, еллар азая татар рәссамнары. Кызганычка каршы. Яшьләр белми, тарихларын белми, эшләмиләр. Икенче юлга керәләр. Шуңа күрә хәзерге вакытта менә шуңа күрә аның эшләренең зурлыгы елдан-ел арта, елдан-ел. Тора бара ул зур бер алтын безнең нигә керәчәк, хәзинәгә керәчәк яшьләре. Әле күп ул менә карагызсаң, башта ул икенче стильдә эшләгән. Әзрәк теге соцреализм диләр инде. Хәзер гел татарча итеп эшләрен теге элеккеге татар орнаментларына китереп, күлмәкләрнең чигелгәннәренә китереп, шулай итеп ясый, татарча итеп ясый. Элеккеге ниеннән киткән бөтенләй, үсә. Шуңа күрә ул иң татар җанлы рәссам безнең менә Татарстанда дип уйлыйм. Шуңа күрә бик шат бу күргәзмәсенә, менә бу бик зур күргәзмә. Бу төрле еллардагы эшләрен күрсәткән. Шуңа күрә тегесендә карарга, монысында карарга, элек ничек ясаган, хәзер ничек чагыштырырга була. Шуңа күрә бик шундый зур эшчәнлекле күргәзмә инде. Гомумән татар халкы өчен мөдәррис бик күп эшләде. Ул аннан башка бит пленерлар менә йортта эшләп, бөтен районнарда, художникларда зур рәссамнарны үстерде, татарча итеп үстерде, алар татарча ясарга үстерде. Зур бик күп рәссамнарны рәссам итте дип әйтәсем килә. Менә йөри. Ул гына оештыра белә. Менә аны бер китеп карады ул. Берсе дә оештыра алмый. Шу яңа чакырдылар килә. Мөдәррис килинде синнән башка булмый бу дип. Шулай итеп менә шундый зур күргәзмәләр оештырып биргән кеше. Татар милләтенең яшәешен, аның бөтен теге юлларын белгән кеше һәм шушы авылдан чыккан кеше үзе дә һәм шушы безнең инде 50-нче, 60-нчы, 70-нче еллардагы инде кайтмаска киткән тормышны да ул менә шул нәкъ ул вакыттагыча сурәтли ала торган. Һәм шушы миллилекнең каян килгәнен тирәнлеген күрсәтә ала торган рәссам. Менә анда аның портретлары булсын, аның пейзажлары булсын, шушы Татарстан икәнлеге, татар икәнлеге бер карауда сизелеп тора. Аннары менә мин мөдәрриснең оештыру эшчәнлеге белән бик канәгать. 2018 елда ялгышмасам инде аны белән таныштык без. Шул минем бер күргәзмәм оешкан иде, шунда килделәр үзенең тормыш иптәше белән, Хәләҗев белән бергә. Һәм менә шуннан бирле без инде бер-беребез белән аралашып яшибез. Һәм менә мөдәррис ул кеше белән бик яхшы, ягымлы итеп сөйләшә белә һәм тартып китерә белә кешене.
һәм үзе булган җиргә безне барыбызны чакыра. Менә бу кабак күргәзмәсе белән генә инде без ничәмә Татарстан районнарында йөреп кайттык. Бер дә булмаган мөслимә хәтле барып җиттек, мин күргәнем юк иде. Менә бу активлыгы, менә шушы рәссамнарны тарта белү белән дә ул безнең татар сәнгате өчен бик кирәкле кеше. Һәм менә бүгенге көндә ул андагы союзның рәисенең урынбасары булып эшли, һәм менә нык кына юлларда йөри. Менә әле менә үзенә бик игътибар иткән юк иде. Менә бүгенге күргәзмә инде аның иҗатын бөтен киңлеге белән, тирәнлеге белән ачып бирә. Менә соңгы елларда ул татарның орнаментларына игътибар итә башлады. Аннары тамгаларга игътибар итә башлады. Үзенең иҗат диапазонын тагын да киңәйтә, тирәнәйтә һәм халыкка җиткерә белә. Менә бу әйберләр дә аны нык кына бизи. Менә мин аңа инде шушы иҗатында тагын да шулай рәхәтләнеп, иркенәеп иҗат итәргә уңышлар телим. Күргәзмә залында хәзер менә искиткеч рәсемнәр, искиткеч картиналар. Менә монда мин әйтер идем, барысына менә үзебезнең халкыбызның тормышы чагылган. Бабайлар тормышы. Мөдәррис абый үзе дә бит ул халык җаны әйтер идем, үз халкының патриоты дип. Шуңа күрә инде менә без бик шатбыз. Менә искиткеч шатланып аны карап йөрибез. Мөдәррис абыйны мин инде күптән беләм. Минем үземнең абыем рәссам иде. Менә кызганыч, ул иртә китте. Аның исеме Шамил Нигъмәт. Алар кайчандыр бергә алар юллары кисеште, алар бергә эшләделәр. Менә шуңа күрә мин Мөдәррис абыйны яхшы беләм. Әйтеп китәсе килә абыем турында да, аның үзебезнең авылда, бу районда Килдираж авылында, аның иҗатына багышлап музей ачтылар, галерея. Менә ул вакытта да Мөдәррис абый һәрвакыт ярдәм кулы сузып торды. Менә шуңа күрә инде без бик рәхмәтлебез аңа. Мөдәррис абый белән без инде моннан 21 еллар элек таныш. Мин Түбән Камада эшләдем. Мөдәррис абый Түбән Камадан башлады ул эшен. Шуннан бирле беләбез. Без аның белән беренче тапкыр Габдулла Тукай премиясе лауреаты Әхсән Фасхутдиновның бүлмәсендә очраштык. Остаханәсендә очраштык. Менә шуннан без ничектер ул вакытта инде без дә яшь, Мөдәррис абый да яшьрәк. Ничектер безнең аралар үзелеп торды. Менә яңадан без аның белән моннан бер 3 ел элек яңадан күрештек. Монда Казанда bir şarada очраштык та, син дә Нижнекамский, мин дә Нижнекамский. Менә 3 ел инде без аның белән хәзер иҗади ниябезне, аралыгыбызны суытмыйбыз, һәм анда хәбәрләшеп торабыз. Инде күп мәртәбәләр мине бик күп чакырды ул, күп җирләргә чакырды. Ник берничектә я театр туры килә, я нәрсә туры килә, барып булмады. Менә бүген ниһаять Алланың рәхмәте белән бүген менә мин бер төркем улпат артистлар белән, әвәлеге артистлар белән мин дә менә бүген Шәмәрдәнгә килеп чыктым. Күргәзмә ачылганнан соң сәхнәдә концерт башланып китте. Җыр моңга, нәфис сүз, гармон моңнарына үрелеп барган бу концертның шәплеген аңлау өчен аны карау кирәк иде. Тамашачылар өчен республика сәнгать осталарыннан гына торган концертны да Мөдәррис абый үзе оештырды бит. Куллары белән сихри картиналар ясаучы Мөдәррис Минхаҗевның гомере озын булсын. Biz якташыбыз белән ихластан горурланабыз. 19 ноябрь ракета гаскәрләре һәм артиллерия көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Теләшенең хәрби дан аллеясында бәйрәм чарасы оештырылды. Бу бәйрәм ватанга күп еллар хезмәт итү һәм намуслы рәвештә хәрби бурычны үтәү билгесе. Бәйрәм чарасында котлау сүзләре белән Теләше муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин чыгыш ясады. Бары тик телим һәммәгезгә дә саулык, сәламәтлек. Иң мөһиме, гаиләләрегездә тигезлек, иминлек булып, күкләребез аяз булсын, безгә матур тормышта яшәргә насип булсын. Барыгызны да бәйрәм белән рәхмәт. Теләше районы ватанны саклаучылар фондының социаль координаторы Айдар Галимҗанов та әлеге көннең мөһимлеген искәртте. Оставкадагы полковник махсус хәрби операциядә катнашучы Рафил Хабиров бүгенге көндә илдә баручы вазгыятькә тукталды. Махсус хәрби операциядә ракета гаскәрләренең һәм артиллерияның бик мөһим урын алып торуын әйтте. Чара ахырында Дан аллеясында ракета гаскәрләре артиллериядә хезмәт итүчеләр истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салынды.
Район мәдәният йорты каршында эшләп килүче Гөлбакча ретро-җыр ансамбленә 10 ел тулды. Шушы истәлекле датаны алар иҗатташ дуслары белән бергә Сатыш мәдәният йортында билгеләп үттеләр. Соба район мәдәният йорты каршында эшләп килүче Гөлбакча ретро-җыр ансамбленә 10 ел тулды. Шушы истәлекле датаны алар иҗатташ дуслары белән бергә Сатыш авыл мәдәният йортында билгеләп үттеләр. Гөлбакча ретро-җыр ансамблен моннан 10 ел элек мәдәният эше ветераны Рәйсә Имамиева оештырган иде. Әлеге юбилейга ул үзе дә зур кунак буларак чакырылды. Иске җырларны да онытмаска кирәк дигән фикер белән мин аны оештырдым. Нәүрүз бар бит инде агынчы. Ретро-җыр ансамбле иске җыр дигән сүз инде ул. Анда гел үзебезнең халкыбызның җырлары онытылып бетмәсен дип оештырган әйбер. Анда 8 кеше җыелды, барды хатын-кызлар. Хатын-кызлардан гына торган ансамбль еллар үтсә дә үзенең төсен дә, кыйбласын да югалтмый. Ул һаман үсештә. Гөлбакчаларны төрле бәйрәмнәрдә, очрашуларда, күңел ачу тантаналарында күрергә була. Biz indi barыбыз да пенсиягә чыккан укытучылар, монда тәрбиячеләр. Хәзер нәрсәдә булса эшлисе килә бит инде. Әле пенсия яше ул бит инде бик олы яшьтә түгел. Шуңа күрә без Рәйсә апага мөрәҗәгать иттек. Рәйсә апа, иде бездән бер ансамбль оештырып булмыймы дип. Һәм менә барыбыз да инде үз теләгебез белән шушы ансамбльне оештырырга дип алындык һәм Рәйсә апага бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Ул безне җыеп алды да шул көннән башлап инде бөтенебез бердән булып ансамбльгә йөри башладык. Ансамбль кайда гына чыгыш ясаса да, аларны бик яраталар, рәхәтләнеп тыңлыйлар, аларга кушылып җырлыйлар. Рәйсә Имамиева лаеклы елга киткәч, аның эшен Газинур Габдулхаков дәвам итә. Безнең бу ансамбль элек-электән үзенең мотор, элекке безнең борынгы җырларны башкарабыз без. Аннары яңадан үзебезнең үзешчән композиторларның һәм үзебезнең шагыйрьләрнең, районыбызның шагыйрьләренең сүзләренә язылган җырларны башкарырга тырышабыз. Күбрәк репертуарда шулай аннары татар халык җырлары инде безнең. Менә бу ансамбль белән инде без ел саен мен аны горурланып әйтә алам. Ел саен без катнашабыз төрле конкурсларда, смотрларда, һәр вакытта лауреат исемнәр алып кайтабыз. Менә узган ел Балкышка бардык, анда да лауреат алып кайттык. Быел Алла бирсә 2026 елда яңадан катнашырга җыенабыз. Алар бик теләп катнашырга риза. Менә шулай итеп, күңелле итеп җырлап яшәп ятабыз Гөлбакча белән. Гөлбакчаларны 10 еллык зур бәйрәмнәре белән тәбрикләргә Шикшедән Зиләйлүк, Ылыяздан Умырзая, Югары Шытсудан Яшь күңел ансамбльләре дә килгән иде. Әлеге бәйрәмнең тулы вариантын сез Саба Дулкыннары телевидениесе аша алдагы көннәрдә карый алырсыз. Кояш кызы, Саба кызы Ләйсән Зарипова үзенең уңышлары белән якыннарын гына түгел, райондашларыбызны, үзен белүчеләрне, республикабыз халкын, илебездә яшәүчеләрне дә сөендереп кенә тора. Әйе, аны бар җирдә дә беләләр. Мәгълүм булганча, Даун синдромлы якташыбыз үзен спортта ныклап танытты. Аерым алганда, өстәл теннисы төрендә. Ул хәзер дөнья чемпионаты җиңүчесе.
Төрле халыкара чемпионатларда катнашып, призлы урыннардан төшмәгән Ләйсән күптән түгел, төгәлрәге 1-8 ноябрь көннәрендә дөнья чемпионатында чыгыш ясап, 2 көмеш һәм 1 алтын медальгә лаек булды. Каирда үткән Virtus өстәл теннисы буенча дөнья чемпионатында 10 илдән спортчылар катнашып, аерым, парлы, катнаш парлы һәм команда разрядларында көч сынаштылар. Анда Татарстан данын яклаучы безнең Ләйсән Зарипова үз категориясында беренче этапта 2 француз хатын-кызын һәм Египет хатын-кызын 3-0 исәбе белән җиңә. Ярым финалга үтә, анда исә Египет уенчысын 3-2 исәбе белән ота. Ә Францияныкенә 1-3 исәбе белән җиңелә. 6 ноябрьдә узган команда разрядында Ләйсән Зарипова Даша Николенко белән бергә чемпионат хуҗаларын, Мисыр спортчыларын, аннары француз уенчыларын 2-1 исәбе белән җиңәләр. Ә инде катнаш парлы разрядта безнең кызлар италияләрне отып, дөньяның алтын командасы исемен, ягъни дөнья чемпионы исемен яулыйлар. Бу атнада исә Ләйсән Курганда үтүче өстәл теннисы буенча Россия Кубогы уеннарында катнашты. Ул анда Россия җыелма командасы составында чыгыш ясады. Әлеге ярышлар интеллектуаль тайпылышлары булган спортчылар арасында 4нче ел үткәрелде һәм биредә илебезнең 16 төбәгеннән 100гә якын спортчы катнашты. Ләйсән ярышларга әнисе Россия җыелма командасы белгече Рәмзия ханым Зарипова белән йөри. Рәмзия ханым һәрвакыт кызына һәм команда әгъзаларына рухи яктан ярдәм итеп, уңышлы чыгыш ясау өчен мотивация биреп тора. Ләйсән исә Курганда үткән Россия Кубогында нәтиҗәле уен күрсәтеп, призлы урынга лаек булды. Киләчәктә дә аңа уңышлар телибез. Үткән атна ахырында Теләче районында Теләче хоккей лигасы сезоны ачылу тантанасы булып узды. Бәйге быел 8нче елын уза. Алдагы еллар белән чагыштырганда быел ул 2 дивизионда бара. А дивизионында Соба, Орша, Теләче, Питрәш районы җыелма командалары көч сынашса, Б дивизионында районда туып үскән егетләр уйнар дип көтелә. Физик культура һәм спорт белән шөгыльләнү өчен районыбызда бу үскәндә барлык шартлар тудырылган. Менә без бүген шундый мәхәббәт Боз сарайында йөзү өчен безнең бассейныбыз бар. Көрәш һәм инде башка төрләр белән шөгыльләнү өчен безнең спорт комплексы Батыр бу үскәндә эшләп килә. Һәм инде без киләсе елга планыбызда районыбызда футбол манежын төзү планлаштырыла. Шушындай мөмкинлекләр тудырган өчен инде безнең иң беренче зур рәхмәтебез рәисебез Рөстәм Нурович Миннехановка, хөкүмәтебез җитәкчелегенә һәм инде депутатларыбызга бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез килә. Һәм инде шушы бираларыбызны, шушы спорт формаларын алдагы көннәрдә дә бош тормыйча шундый спорт чараларын һәм тантаналарны узарга ясау дигән теләктә буласы килә. Безнең Теләче хоккей лигасы быелгы елда безнең 8нче сезон, әлбәттә, башка елларны бик матур әйтеп бу Теләче хоккей лигасын матур әйтеп уздырдык. Безнең быелгы формат башкачарак. Безнең беренче лигада безнең Теләче районы авыл командалары катнаша һәм инде икенче дивизионда безнең Теләче командасы, Соба, Орша, Питрәш командалары көч сынашачак. Һәм инде хөрмәтле хоккейчылар, сезгә шушы хоккей лигасында иң мөһиме саулык, сәламәтлек телисем килә. Травмаларсыз, бер-берегезне хөрмәт итеп, матур уен күрсәтүегезне теләп калам. Барыгызга чын күңелдән бәйрәм белән. Беренче уенда Иске Җөри һәм Шәтке командалары очрашты. Уен Иске Җөри командасының җиңүе белән төгәлләнде. Теләче хоккей лигасы турниры район командалары арасында апрель аена хәтле дәвам итәчәк. Бүген Бөтендөнья телевидение көне. Бәйрәм белән хезмәттәшләр, иҗади уңышлар, яңа ачышлар һәм казанышлар телибез. Яраткан тамашачыларыбыз, безнең белән булганыгызга рәхмәт сезгә. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.